Хатын да әйтәйінді мен айма. Нәрсәгәсің дей. Мен әйтәм, мен бит танышмым. Тәлинкәгә салам да ипигә манып ашым мен әйтәм. Менә бүгенге көндә құшлар да аракы эчә. Ышанмыйсызмы? Ярар. Менә кайттым бер көнне эштән иртәрәк. Өйдә яшереп калдырган Самигуллам бар иде. Мен моны кырлы стаканга салдым да, күтәреп җибәрмәкче идем, кайтты керде теге Змия хатын. Мен моны хатын күрмәсен дип, күкеле сәгать артына яшереп куйдым, име? Утырабыз шулай кич белән. Телевизор каршында хатын, мин, малай. Бер заман күкеле сәгатьтән күке чыкты да. Мужик сәгать ничә ди? Мин әйтәм, сәгатең үзеңдә бит. 8 мин әйтәм. Алайса күку инде ди. Нәрсә, сәгатьтәге күкене кош түгел дисез, да? Ярар. 3нче көнне хатын самагон аерткан. Калдыкларын тавыкларга апчыгып салган. Тавыклар исерешеп беткәннәр дә әтәч артыннан куып йөриләр. Әле сез әтәчне бәхетле дисез. Булырсың бәхетле. Артыңнан 20 исерек хатын кыз куып йөрсә. Хатын кыз эчсә, тавык кына түгел. Юк. Менә кайткан идем бер көнне эштән. Кызмача. Күп дәшмәдек инде. Нәрсә инде ул 3 кешегә 10 бутылка. Нормально. Ишекне ачып кируым булды. Хатын оклау күтәргән. Үтерәм кабахат ди. Мин әйтәм, син хәзер үлгән кешене күмәр өчен күпме акча кирәк икән беләсеңме? Шулай дигәч туктады. Шуннан әйтә бу, тагын бер эчеп кайтсаң, өйгә кертмим ди. Мин әйтәм, ярар. Но 2нче көнне эштә мужиклар кысты бит инде. Мин әйтәм, 10 грамм да эчмим. Хатын шулай диде. Урамда бомж булып яшисе килми, мин әйтәм. Тапкансың кайгырырлык нәрсә диләр булар. Менә сиңа ди, эше тормады берсе әйтә. Редька. Әгәр дә шуның белән закусить итсәң, авыздан аракы исе килми ди. Мин дурак шандым. Кайтам өйгә кызмача. Ишекне тартам, ишек бикле. Ишек артында хатын тавышы. Кайттыңмы? Мин әйтәм, кайттым. Ачкыч тыга торган тишеккә ир әле ди. Ишмәдем инде, мин әйтәм. Ишмәдем, 1 грамм да юк. Мин әйтәм. Каясың ул тишек? Шаярып туйдыңмы? Хәзер инде авызың белән үрди. Мен өзім тұрмышта көп көрген кішейме. Но мұны қатлыны көрген жоқ еді.
Көп жерде де işledim indi. Мясокомбинатта da işledim elimin. Bellekeyine pişak birdiler. Mine şunun hatlik. Bir iki at netiresi işleyim. Qarım bütün kişi it urlay. Mine eytem mena da yarridir indi. Men indi obaylap barıp jitkenşe. Bütün itni urlap bitirgenler. Mena bir sıyır jilimi kalgan. Yaramagan men eytem hatun pirajki bolsa da pişirir dep. Aldım da tığıp koydum şol jilimni. Mene şoşunda. Ellenişik tıraşında. Prahatnoyda beyip benim hatun kız tugul ekenini bileler. Şondan türte çürüp. Şoşa tirege çürüp jitkirri. Normalni sizmediler Prahatnoyda. Çıkıp gittim. Avtobusga oturdum. Үйге qaytırga keregiş. İşte azraq şiirtkenge ko'ra uyquga ketilgan. Bir zaman tege konduktor xotin qarshiga kelib bosganda, "Ey, товарищ, это же неприлично. Магазин открыт, видно ли?" Men bükreyip qarasam, teginden sıyır jiliminin bir imşegi çıkıp tura. Men iki de uylamay, tege belekey bıçağımla çıkardım da. Kesip aldım da fırtışkıdan tutup verdim. Tege hatun korap durdu da. Otun bu kendisi man ortaya oldu da gitti. Men korkuğa kaldım bitindi hazır. Men aytam. Маржушка, мен aytam. Не волнуйся, у меня еще 3 штуки есть, блядь.